Питрәчнең почтовый урамында эшләр асфальт өстенә асфальт программасы буенча бара. Монда инде вакыттар җәйгәннәр, асфальт түшисе генә калган. Программе «Асфальт по асфальту». Улица Почтовая. Вот отфрезеровали, сейчас есть вопросы с коммуникациями там. Вот, решаем, после этого тоже улицу закрываем асфальтом. Шул ук программа буенча Лесной урамында да юл төзекләндерү эшләре бара. По Щебенке у нас 1 мая 700 метров улица с устройством трубы. По деревне Колкомерка 1 километр тоже щебня. И по улице Молодежной, по Пестерцам тоже по щебню. Район үзәгендә тротуарларга асфальт катламы җәяләр. Совет һәм Гаврилов урамнарында эшләр инде тамамланган. Бүген эшчеләр Казан урамында. Монда шулай ук машина кую урынын да булдырачаклар. Яңа тротуар җиңүнең 65 еллыгы урамында да булачак. Барлык эшләргә 22 миллион 500 мең сум акча тотылыр дип көтелә.